Уйлайм, соңгы вакытта минәтләргә карата әзрәк кенә кара төсмерләр булган иде. Безнең Чуашстан Республикасында дәресләр ничек бар, шулай бер инде үзгәртсезлек бара. Татар теле киленә килгәндә безнең мәктәптә түгәрәкләр эшләп килә. Ул түгәрәкнең укыту тәрбия процессының аерылгысыз өлеше. Менә бу түгәрәкләрдә безнең балаларыбыз сөйләм культурасын, иҗади мөмкинлекләрен үстерергә һәм татар теленә булган кызыксыну уяталар. Барыбызга да билгеле инде татар телен белү уста итеп сөйләп, үзебезнең ичебездә булган хисләрне матур иттереп кешегә җиткерергә, булган фикерләребезне матур иттереп сөйләргә һәрбер культуралы кеше өчен кирәк әйбер. Менә шуңа күрә безнең мәктәбебездә ике төрле түгәрәк эшләп килә. Минем түгәрәгем атала Нәфис сүз түгәрәге дип, тагын бер татар теле укытучысы Гөлнар Рашидулла кызы алып бара, аныкы кызыклы грамматика дип атала. Менә шул түгәрәкләрдә безнең балаларыбыз матур итеп сөйләргә, Нәфис сүз осталары буларак, анарысын безгә матур итеп традициягә керттек, монолог сөйләү, спектакльләрдән кыска өзекләр күрсәтү. Һәрбер елны безнең мәктәбебездә татар теле атналыгы була. Менә шул татар теле атналыгында менә шул матур спектакльләребезне куябыз. Менә бүген сезгә әзрәк кенә шуларны күрсәтеп китәрбез. Дәрес буларак татар теле дә әдәбияты да калды. Шулай ук бүгенге көнгә ничек бар иде, шулай ук калды. Ничә дәрес укытасыз? 2 сәгать тел, 1 сәгать әдәбият дәресләре бар. Атнага. Атнага. Рәхмәт. Ул булгач инде телләр саеклана, милләтебез сакларга кирәклеген аңлыйбыз. Татар телендә бүгенге көнгә шикаралар гаиләләрдә дә, дини бәйрәмнәрдә дә, мәктәбебездә дә татар теле сакланып килә. Киләсе буыннарыбызда аңлап, шулай дәвам итәрләр дип ышанып калабыз. Менә 2018 елга аяк басабыз. Сезнең теләкләрегез? 2018 елга аяк басабыз. Үткән елга гаепләмичә, киләсе елга яңа өметләр белән керәсе иде. Һәр барчабызга бәхет телим. Бәхетне инде сез аңлыйсыз. Бәхет ул сәламәтлек. Саулык, сәламәтлек белән йокларга ятып, икенче көнне Аллага шөкер, исән аякка бастым дип шатланып, яңа таңнарны каршы алу. Янәшәңдә туганнарның исән сау булулары, яраткан эшең булу дип уйлыйм. Һәрберегезгә бәхет телим. Рәхмәт.